Benim de ağlamam. Da. Burhan, Ha? bugün senin spektaklin. Unutmadın mı? Ya bilen. Vaqtida kelib jet. Albatta endi bugün spektaklda kelam. Обязательно sana qolmayman. Ha. O beni kahramanlıklarım için yarattı. Ey, qora tanli Burhan. Жетті şupırdарға. İşitesini sen yok mu? Ha, hazır. Bata. O beni kahramanlıklarım için yarattı. Күпін көтерге мүмкін. Несчастный Отелло. Bu бет тулай тұрақ. Сен бет бір өзің гіне түгел. Бар әлі. Salam, işten mi? Selam, koyun bulsun inte. Ой, Алла, Мират, сың неше тапқыр әйтірге болайын десеңа. Йомырқаңны әнәтігі комфоркада қыздыр deyip, табаңа тігінде қой. Шәйнігімні тағын майға қатырып бітіресің бетінде. Сәвия ғафу ет, баштан шыққан, извини. Ой, Аллам. Вот шулай инде шул, дустым Мират. Оставил трехкомнатную квартиру, трехкомнатную, а сам как бомж. А там, между прочим, никто не живет. Мират. Мират, құтқар сен қары. Тоғын бола біле отырып тұр. Менің пәністағын милиция ғалекке міне әлігіне шолдыратылар, келіп оларға қошалар. Соң мен бір сағаттан спектакль бе? Соң мен тез қойтып жетем, милиция мындағына бет. Ой, Қойса иманы шықырам. Нәрсе эшлейбіз деген сен білән Фәхрия? Мират абай, айда қашышлы ойнайбыз. Ойнарбыз, міне қыздырып бітірейін енді. Шунан ойнарбыз. Тағы саңа қаласың. Салам, Назия. Режиссердан сен әләге. Аңғыра құян, а? Құян! Қайда екен бұл құян, а? Білмеймін. Неше yıllar білем мен бұл құянны? Неше yıllar білем мен бұл құянны? Құянны. Әйді, Гүлназ, тезірек. Башың бар ма сенің, ә? Қойда ерейсің? Үлгірем. Үлгірмейсің, әйда тезірек. Сен шығаш. Қазір. Пышақса суясың сен мені. Келем, үлгірем. Аңа көптен мұлда бұлырға вақыт. Бик уақыт. Тезірек енді, әйде. Онда баш режиссер үкіре. Енді. Болмаса, үкіміз келе. Авшылан!
Сен спектакльні харап еттің, Бірханов. Аңлайсың ба шуны? Пішмеген. Бітті, конец, провал. Директор янда сөйлешіріміз. Тағын, ешек шумасын іштің ма Бірхи? Мен сені яқлы туйдым енді. Түлкі меңа әбилер, шәбилер әкетін сөйлеме ярымы? Сен әр уақытта да сәбәп табасың. Суқыра трамвайға отыртасың. Суға батқанны құтқарасың. Нәрсеге сен алар, Бітсіннер, дүміксіннер, трамвайға башқалар отыртсыннар. Сәлемізлер. Тағам соң қалдың ма? Динара, бір шықыр шай ясал, пожалуйста. Рахмет. Yazып қоясың мен. Сәлем. Так, Динарочка, меңа бір апельсин. Тағын нәрсе? Хам бір су. Ой, рахмет. Ойға іштің мейді қоян? Қоян ролін Мифтахқа берге деп приказ шыққанында. Яр әлі уақытында кеттім мен сен үшеннен. Mümkün mü? Yana. Senin bir anasan yok mu Riman? Тамақ яна ма? Tamam yanmay benim. Yürek yana. Ты классно мою декорацию разрушил. Ялгыш abandım, извини. Каждый раз так делай во время спектакля. Видел, как дети радуются? Сайла. Твоя. Пожалуйста. Уман кішімел. Хатынан умаған, іштен умаған, Мират Бірханов умаған. Yok, кетем мен. Қоя? Қаяда болса, Уралға, Ташбатырға, яки Сахалинға, балық тұтарға. Ну ты же не можешь без театров, тебе что-то есть. Театр менен не файда көре, мен театрдан не файда көрем. Мен кетуден театр жыламас. Сен іздеп, бүтін театрны ойладым. Ондай кәнсін, директорға шоқталар. Сұрачын. Ташлары қызған екен. Ертегі шақлы кетіп тұрған тақатлары қалмаған. Ярар, Иман. Кетейм, түйіншіклерін жейім.
Нәрсә торасың, бар кер? Мөмкинме? Кәркә Бірханов. Менә ул безнең каһарман. Театрның авырткан башына тимер таяк. Илгиз Саттаров. Режиссер. Сезнең театрда спектакль куячакмын. Сезнең трюк миңа бик ошады. Сезнең импровизация бөтен залны аякка бастырды. Балалар рәхәтләнеп көлделәр. Иртәгә яңа пьеса укыячакбыз. Анда сезгә дә роль бар. Тагын күсе яки куянмы? Килгәч белерсез. Ләкин соңга каласы түгел. Китергә мөмкиндер бит. Салам, Мират. Салам. Нәрсә? Эштән кудылармы? Юк, кумадылар. Яңа спектакльдән роль бирделәр. Нинди роль? Аталла. Нинди атылы? Хыялый. Бірханов, мен сенің білән контрактны үзем. Вон! Театрдан! Вон! Кайчан құтылабыз біз бұл хәерчелектән, ә? Все. Жетті. Кетемізме? Нәрсә? Мират достым, премияға дейіп, сенің фамилияңа ең бірінші етіріп язған едім. Суғанов сызып ташлады. Сәбәбі соңға қалулары. Мен бірнешлі бар. Hey, Бірхан достым, Нихал Бірхан достым. Нормально? Әзгіне болыстан шия, мене шулай тұтып тұрады, хич тығып болмай бейт, кіртіп болмай. Рештабай, репетицияға соңа қалам. Не, яңа пьеса оқидыз. 2 минут. Сен нишләргә? Пожалуйста, давай. Мене тұтып тұрады, пожалуйста. Бір сұт кейде болмады, мене қараушы жоқ машинаны. Жалко бит. Шу. Хәзер Чипполина күземә суган булып керәчәк. Беләсең бе, суганның әшесен ничек бетерәләр? Ничек? Бер тәүлеккә карасына тыгып торасың суганны башы белән. Я булмаса бер 10 минутка духовкага. Суганнан болтамы килә башлаячак. Булдымы инде? Хәзер. Кыйналып, суйылып бетмәгән шигъри динем исән бул. Изелеп кырылып үлмәгән татар халкым исән бул. Тукай залга төшеп, халык арасыннан йөреп, залдан чыгып китә. Пәрдә төшә. Рәхмәт. Әйбәт драма, ярга кирәк. Халык йөрер мисең? Халык йөрмәсә, үзебез актер, вахтер, паникер, хроникер йөрербез. Шулай итеп, бу тамаша Бөек Тукайның биографиясе турында түгел, аның үләр алдыннан яшәгән 3 көнне турында булачак бу тамаша.
Аның соңгы уйлары, хыялы, Зәйтүнә белән булган соңгы очрашулар турында булачак спектакль. Рольләр бүленгән. Бүген приказ ителәчәк. Зәйтүнә әйбәт роль. Зәйтүнәне кемгә бирер икән? Билгеле инде. Сәгъдиягә. Төп рольне баш режиссерның сөйәркәсенә. Булмыйча кемгә булсын инде. Так. Зәйтүнәне Сәгъдия Борханова уйнаячак. Икенче составта бу рольгә Алия Калимуллина билгеләнгән. Фатих Амирханны Рамил Галиев. Менә монда кичкенә генә сүзсез, әмма бик әһәмиятле бер роль бар. Анысын без Рамазан ага Хәйруллинга тапшырырга булдык. Менә Тукайны Борханов Миратка тапшырырга булдык. Иртәгә текстны дөресләү булачак. Зинһар өчен соңга калмагыз. Җәмәгать, таралышмагыз хәзер. Рольләрне таратам. Сәгъдия, Зәйтүнә роле. Котлыйм. Тукай, Мират Борханов. Котлыйм. Җебеп төшмә, дуылдатып уйна, кайберәүләрнең үтәсе таларлык булса. Провал, полный провал булачак. Кая карый бу режиссер, яңа режиссер? Куянны уйнай алмаганны. Ничек Тукайны уйнасын инде ул? Siz o'zingizning quyulashaq spektaklingizni xarab etashaqsiz. Ilgiz Rasulovich. Ул кыяфәте белән Тукайга туры килми. Сез мине дөрес аңлагыз. Ала этләрне, куяннарны уйнарга. Анары Тукай бит әле ул кичкенә генә, ябык кына булган. Иптәшләр, мин барыгызга караганда да аны әйбәтрәк беләм. Соң нинди Тукай инде ул, я? Үлсә дә уйный алмый аны. Шулай бит? Куянны да уйный алмаган. Нишләп уйнамасын ди инде? Бәлкем биреп карарга кирәктер. Уйнар. Җәмәгать, тыңлагыз әле. Безгә актерның тарихи шәхес белән таш ошаш булуы мөһим түгел. Менә актер Тукайның ичке дөньясын, холкын, шул замандагы яшәешен ышандырырлык итеп тасвирлап бирә алсак, biz максатыбызга ирештек дигән сүз. Сары чәчле ул актер, җирән чәчлеме, ошаганмы, ошамаганмы, мине бит ул кызыксындырмый. Мин бит кино режиссер түгел. Бәлкем кинода кирәктер ул. Актерның тарихи шәхес белән менә таш ошаш булуы. Без Тукайны ширек үпкәле, зәгыйф, мискин итеп уйнамаячакбыз. Ул безнең иҗаты белән менә дахи, батыр, каһарман булырга тиеш. Ә менә актер Мират Борханов сәхнәдә нәкъ шушы каһарманга әверелергә тиеш. Ул актер бу рольгә туры килә дип саныйм. Юк, нигә сез каныктыгыз шул Борхановка?
Ey müqəddəs, mыңлы сазым, ойнадың сен ник бик аз. Син сынасың, мин сүнәмен, айырылабыз ахырысы. Очты дөнья читлегеннән тарсынып күңелем кышы. Шат яратса да җиһанга ят яраткан Раббысы. Күпме моңлансам, кунып милли агачлар өстенә, барсы кырган, бер генә юк җанлысы, яфраклысы. Күз яшында китмичә вафат булган әни, гаиләсенә ник китердең ят кеше? Үпкәнеңнән бирле әнкәй иң ахыргы кәррәсин. Һәр ишектән сүрде угылыңның мәхәббәт сакчысы. Бар күңелләрдән жылы, йомшак синең каберең ташы. Шунда тамсын күз яшыңның иң ачы һәм татлысы. Балакайым ярдәм ит әле теге якка чыгарга. Машиналардан куркам җан. Әйдәгез, апа. Эй, акчамны онытканмын. Хәтерен эт талаган аның кире чыгар балакайым. Эй, җаным, рәнҗимә инде миңа. Балакайым, картлык инде. Үпкәләмә бәгым. Hayırlı yıl sana izgi saatte bulakın. Ey Xudayım bu xəttərini işləysən indi bu. Ey canım. Мин үләннәргә сибелгән ләйсәннәр күрдем. Сәйләннәр, Борхан. Сәйлән. Әйе бит әле. Кырлай урманына баргач, мин үләннәргә сибелгән ләйсәннәр күрдем. Ләйсәннәр түгел, сәйләннәр, Борханов. Ләйсән кояшлы яңгыр, сәйлән диңгез каралы. Афу, аңладым. Үләннәргә сибелгән ләйсәннәр күрдем. Браво! Ой, үлем. Борханов, бу бит сезнең үз шигырьләрегез. Ышанычлырак итеп укыгыз. Укыгыз түгел, сөйләгез. Сезнең каршыгызда сине ярата торган Зәйтүнә. Киттек әйдә. Карамагыз сез Зәйтүнәгә. Аңа карамагыз. Сезнең күзегезгә ак төшкән. Сез аны сөйгәнегезгә күрсәтергә теләмисез. Сөйгәнегезгә карамыйча да аны күрергә була. Аңлашылдымы? Булмый инде моннан. Жок инде, жок.
Қызық. Өлер алдынан нәрсе турында ойлады екен Тоқай? Міне Татарстан урамы, міне Болгар қонақханасы Камал театры қаршында. Шән базар мәчеті қырында. Тоқайыбыз өзінің вафатына қадір Болгар қонақханасының 3-ші қатындағы 40-ші бөлмеде яшәгән иде бит. Көк қапусы ашылғанын көрген кіші, том атқаншы изгі тілектілер тілерге тиіждей тұрған еді әбей. Яш шақта көрген болсаң, ана. Қара түнде ишік шақып кімнер ерей? Узым, шақырмаған қунақ. Пышағын кіргірей. Ғафу етегіз. Мен ялғыш кірдім бұғай. Тәрәзәгізді утқа мінғанны көрдім де, Тоқайыбыздың хәлін білішіп шығым дейдім. Өзіңіз, отырыңыз. Рахмет. Кешіріңіз енді. Мен сын кірдім ақырсы, еме? Зарары yok. Мен ябалақ тіліне язам. Тыңдым сізні? Менің есімім Мират. Мират Бұрханов боламын.
Сіз налоговый агент түгілме? Йоқса, менің налогларымды бейт нәшіретті алып қалалар. Yok. Min aktör. Актер. İyi. Сізні театрда көргенім жоқ. Yo'qsa мен артистлар белән якыннан таныш. Сіз қайда нинди рольләр башкардыгыз? Сіз Әстерханнанмы? Кырымнан? Бәлки сіз Уфадандыр? Min әлігі театрда эшләмим. Сіз Петербургтағы юғары драматик сыйныфларда оқығансыздыр. Құтлыйм Орхан әфәнде, бізге білімлі артистлар бик тә кирәк. Sizi күрдік, ғасырларша күтіп біз. Келер біз deyip, hamisha күз тұтып біз. Шірік милләт үшін сынмас тірәксіз, туғыз құрбан суйып алған тіләксіз. Туқай әфенді, шірік милләт үшін сынмас тірәксіз, туғыз құрбан суйып алған тіләксіз деген ғибарасы мені қызықсындыра. Міне ол нинди құрбандар? Әлі ол туғыз сөзі бірер мифик санлығыны аңлатам. Мен бұл турда бик көп ғалимлерден, әдәбият тәнқидшілерінен сұрашып қарадым. Ләкин өзіме қанағатләнерлік жауап ала алмадым. Кем инде ул? Галимнәр, тәнқидшіләр. Бақи Урманчы, Нәқи Сәнбәт, Сибғат Хаким. Мин андый шәхесләрне белмим. Дөрес, әлбәттә, сіз аларды берничек тә белә алмыйсыз. Алар инде моннан бик еракта. Тукай әфәнде, сіз конкрет вакыйгаларны күз уңында тотып яздыгызмы бу сатырларыгызны? Дөрес. Мин татар халкының 9 тарихи корбаны турында уйлап яздым ул сүзләрне. 1182 елда монголлар тарафыннан Шыңгызханның нәсел кырыткыч суешы безнең беренче олы корбаныбыз булыр. Татарлар белән монголлар арасында кыт-чыккыч канлы сугышлар була. Бу юлы татарлар җиңелә. 70 мең кибитке ирләр әсир алына. Һәр кибиткедә, һәр тирмәдә унлап балык ирзат була. Татар дигән кабиләнең 500 меңләп ирләре шунда һәлак була. 1237 елда Шыңгызның оныгы Батухан Болгарның халкын кырып, калаларын җимереп ташлый. Җәүһәрчелек, көмешчелек кырый. 1380 елда Тинтәк Мамай Тимәнбәк Мамай Тиманабәк аркасында 100 меңләп татар кешесе сугышта үтерелә. 1431 елда Мәскәү ягыннан Шуар Василий килеп, Болгарның нигезенә чаклы җимереп китә. Казнаны талый. Хатын-кызларны, ирләрне, малларны куып алып китә. 1535 елда Алтын Урда белән Болгарстанны Мур кырылышы харап итә. Султанат халкының яртысыннан күбесе һәлак була. Илдә ачлык башлана. 1391-1395 елларда Аксак Тимер Мәлгун Болгарның мәһабәт биналарын кыра. Муллаларын, галимнәрен утка ата. 1552 елда Кансыз Иван шәшәк атып утырган Казан ханлыгын тармар китерә. Дәүләт бетерелә. Казна талана, халык кылы була. 1552 елдан 1905 елгача
Татар халкы ачлыкта үлә бара. Русия өчен барган сугышларда кырыла. Афу итегез. Hava җитми. Зарар юк. Ятып торам. Әлбәттә. Ятып торыгыз, Тукай әфәнде. Менә шушы дәфтәргә инде мин җырларымны, бәйтләремне язып барам. 30 лап булды инде. Беләсезме, Тукай әфәнде? Сезнең туган тел дигән җырыгызны бөтенесе дә белә. Бөтен халыкка киң таралган. Мин анда җыр язганымны хәтерләмим. Әйе, мин бу тыймахырсы. Нидер бу тыймахырсы? Гафу. Бик кызыклы тема. Siz meni гафу итегез. Бу минем ятим бала чагымнан калган ютәл. Әлбәттә инде. Шулайдыр. Мин бит үзем дә ятим үскән кеше. Әйе. Мине әбием үстерде. Әйе, бәләкәй чагымда миңа 6 яшь иде. Әтием, әнием күрше авылга туйга барганда аларны исерек тракторист таптап китә. Алар һәр вакыт минем төшемә керәләр һәм үзләренә чакыралар. Картлар сөйлиләр иде. Әгәр сине төшеңдә мәрхүм атаның чакырса, син алар артыннан барма. Сине әҗәл шулай чакыра. Әрвахлар үзләре сөйгәннәр янына гына килә. Чөнки синнән башка аларга теге дөньяда кыен. Алар ялгызлыктан тилмерәләр. Менә шуңа күрә алар сине үз яннарына чакыра. Менә мин әтиемне хәтерләмим. Әйе. Кызганычка каршы тарихны үзгәртеп булмый инде. Борхан әфәнде, әле генә яңа бер шигырь яздым. Тыңлап карагыз. Татар халкы, син үләргә мәхкүм инде. Дару үтмәс дәрәҗәдә мәсмүм инде. Тиберченмә, терелмисең. Юл өстендә ятма унап. Үзеңне үзең күм инде. Алданма син. Калган акчаң өчен алар укыйлар ич баш очыңда намаз гына. Кимә бата. Йота торган балык өчен фида булган мөрәввәтле бер жан кирәк. Гафу итегез. Пьесада ал шигырь юк. Текстны бозмагызны үтенәм. Господа, уважайте труд драматурга. Шәп шигырь бит. Бәлкем өстәргә кирәктер, Алайса, Тукайның бүтін шигырьләрен дә кертик. Тукайда шәп шигырьләр күп бит. Пьесаны язмыйча шул шигырьләрне дә укыйк. Бездә шигъри театр булыр. Бөтенесен дә димим. Ә менә монысын өстәргә кирәк. Режиссерлар, драматург өчен пьеса яза башласа, ни эшләрбез? Ташлыйсы килми бит шушы шигырьне. Кудаш ага. Калсын инде. Зинхар. Эй, чукынып китегез инде шунда.
Эх, Абдуллажан. Сен 800 ел ішіндегі 9 құрбан турында сөйледің. Әбет 1917 елдан соңғы құрбандар білән шағыштырғанда ол 9 құрбан шүп болып тыйылыр еді. 20 ғасыр ішіндегіне де татар халқының неше тапқыр башы кесілді. Исәнләрмесез? О, артист Борхан. Самавыр кетертейін ме? Юк, керек түгел. Керек түгел. Я? Нәрселер белән килдең инде бүген? Білесің ме, Тукай әфәнде? Мен үйде бик көп китаплар оқып шықтым. Халқыбызның бұрынғыдан келген ойын күлкілі тамаша, театр турында бірнендей де мәгълүмат жоқ. Тапмадым. Бірінші татар пьесасы 19 ғасырның азағында yazылған деп yazғаннар. Сіз артистлар, театр сәңғатын бары тик урыстағына, біз татарлар шол урыслардан үйренергә тиеш деп ойлайсыз. Ләкин татарның бұрынғыдан театрлы, тамашалы халық болғаны галимнәрнең башына да килмей. Сабан тойы ул нәрсе? Үзе бір театр, үзе бір ұлы тамаша түгелмени? Таһир Зөһрә, Сақсық, алары музыкаль әсәрләр. Безнең халыкның операсы булмаганмыни? Менә мәсәлән хан кызын алыйк. Анда диалогы бар, сюжеты бар, көйе бар, моңы бар, бүтін нәрсәсе дә бар. Хан кызына кимендә 800 елдан артык. Һәм аны куйганнармы, куймаганнармы дип избатлап торырга кирәк түгел. Шулай булгач, без үзебез культурабызны, тарихыбызны тарайтабыз. Хәтта кимсетәбез дияргә дә була. Үзем, хәзер үзем. Тукай әфәнде, анда сезнең янығызға қонақ келді? Ханым deyip дәшегез, Тукай әфәнде. Таныйм сезне, ханым әфәнде. Бу адәм? Бу минем якын дустым. Минем аннан яшерен сирем юк. Аннан ул телсез һәм шукрак. Сезне күреп белергә ни гомер хыялландым, Тукай әфәнде. Әмма мин ирекле түгел. Никахтагы хатын мин. Шуннан? Мин сезнең иҗатыгызны читтән генә күзәтүче түгел. Мин сезнең химаячегез булырга телим. Әле бер нәрсә дә төшенмәдем. Сез зур талант. Сез тулаем халыкныкы. Шуңа күрә сезне айрыша сакларга, иркәләргә, үстерергә кирәк. Сез Руставелилар, Фирдәүсиләрдән бер дә ким түгел. Нигә әле сезгә дә мәйдан тотмаска? Сез мәшһүр, ләкин татар халкы эчендә генә. Тукайның кешен юкка барга сарыф итәргә кемнең дә хакы юк. Вак эшләрегезне йөртергә сезнең үз адвокатыгыз, йорт эшләрен алып барырга сезнең хезмәтчеләрегез булыр. Сез дахи шагыйр, иҗат итегез. Калганы минем эш. Менә хәзер аңладым бугай. Сез фон Мэг. Афәрин, браво.
Әйе, мин фон Мэг кебек сезнең химаячегез булырга телим. Мин тайный советник Әхтәмов кызы Гәүһәршат. Фақат шик-вә-шөбһә килмәсен күңелегезгә. Мин ирем акчасына химаячелек итәргә җыенмыйм. Үз акчама. Тарсынмагыз, уялмагыз. Ярдәмемнән баш тартмагыз. Ханым әфәнде, хатын кыз хисабына яши торган сутенер түгел бит мин. Сез мине рәнҗетәсез. Зинһар рәнҗемәгез. Чайковский рәнҗемәгән бит. Урыс музыкасының җаны бөек Чайковский фон Мэг хисабына иҗат итәргә уялмаган, тарсынмаган бит. Цель оправдывает средства. Ханым, сүз бетте. Мин сезнең тәкъдимегезне кабул итә алмыйм. Кичерегез. Кеше ярдәмен кабул итмәүгез һич кирәксез тәкәбберлек, шагыйрь әфәнде. Сезнең нинди малга яшәгәнегезне һич кем белмәс. Хатын-кыз химиясе ирлек горурлыгызга тисә, язып барырсыз. Үзегез акчалы булгач, кире кайтарырсыз. Сез акыллы хатын. Сез кешене ышандыра аласыз. Ләкин минем кире халкым моңа ризалаша алмый. А Чайковский, потомственный интеллигент Чайковский, идея өчен, музыка өчен горурлыгын җиңмәк химиясен кабул иткән ләбаса. Чайковский бүтән юл күрмәгәндер. Минем юлым билгеле. Алайса ни өчен кирәк булды сезнең ачыргаланып татар кызы, татар хатынын уятырга, шәхес итәргә тырышып кычкыруыгыз? Ни өчен? Мин укытучыма, остазыма ярдәм сорап килдем. Сез түгел, мин ярдәмгә мохтаҗ, Тукай. Мин дә остазым Тукай кеби татар халкына хезмәт итәргә җан атам. Кичерегез мине, ханым әфәнде. Сезнең саф күңелле булуыгызда минем зәррә кадәр дә шигем юк. Ләкин сезнең химаягызны мин кабул итә алмыйм. Рәхмәт, Тукай. Ихласымны җиргә салмаганыгыз өчен рәхмәт, остаз. Хушыгыз мәңгегә. Габдуллаҗан, бигрәк тапкыр кеше икәнсез үзегез. Каян килде ул сезнең башыгызга телсез чукрак дигән сүз? Сез, Борхан әфәнде, чукракны шундый оста итеп башкардыгыз. Мин хәтта бер-ике җирдә көлеп җибәрә дә яздым. Иртәгә Кабан буена килегез. Мине шунда табарсыз. Кыскасы, мин яңа журнал ачам, әфәнделәр. Ә сезне, Тукаев әфәнде, шул журналга баш итеп куярга телим. Ниндирәк журнал инде ул? Хәзер бик авыр, катлаулы заман, әфәнделәр. Безгә түрәләр турында, зыялылар турында, татарның узганы киләчәге турында язырга кирәк түгелдер дип уйлыйм. Безгә күбрәк мәхәббәт турында, дин турында, табигать турында язырга кирәк. Шулаймы? Аннан инде эшләр җайлангач, вакытлар узгач, хит патшаның үзе турында кәмит языгыз, әфәнделәр? Карале, менә бу сүзләрне бит төшереп калдырдылар. Кирәк булса режиссер үзе әйтер әле. Әйдә. Дөрес сөйлисез, бай әфәнде. Менә сез әйтмешле форсаттан чыккач кына патшага, стройга каршы булган хәтәр әсәрләр язырга тәкъдим итәсез инде. Әйе, валлаһи әгълам, бик дөрес аңлагансыз, әфәнделәр, бик дөрес. Кем соң ул форсатны безгә әзерләп куяр, бай әфәнде? Без түгел. Только без түгел. Әнә урыслар ясасын революцияны. Үз илләрендә теләсән эшләсеннәр үзләре.
Biz qatışmıyıq efendiler. Qatışmıyıq. Урыс революция сағаш, революция сыртына атланып, шовинистларны қинап ирек ме, ә? Ey boy efendi siz bunu o'zingiz uylab chiqardingiz, malla biror siyratdimi? To'qay efendi. Bunisi sizga. Avans. Вон маннан. Muhammed Gali oğlu Hisametdinov. Nerse? Sirayev efendi. To'qay efendi. Bugün sizga yaxshilik bilan siz. Efendiler. Qoldirigiz bizni! To'qay. Danışlan. To'qayev. Siz o'zingizning vaqsharligingiz bilan o'zingizni o'tirashaksiz. Xushcha bo'ling'iz. Stop! Так. To'qayni Hisametdin boyni quvib chiqargan yerin tag'in bir qat qabatlaymiz. Mirat, sen burunda tag'inda keskinroq, qatg'iyroq bo'lirga tegishsin. Boshladik. Bichora Suyinbeka. Balasi bilan Manaradın qaysi qotindan o'zini o'zi otdi ekan? Suyinbeka Manaradan yig'ilib o'lmagan do'stim. Nechik? Suyinbekani asir etib olib ketalar. Ул tutqunlikda vafot bo'la. So'ng xalq dushmanga berilirga tilamisha Suyinbeka uli O'tamish bilan Manaradan o'zini o'zi otgan deb сөйли, jırlaylar. Suyinbekaning asirlikka tushganini xalq bila. Asirlarni yig'li suv bo'ylatib uzata boralar. So'ng alaysa nega kerak bo'ldi mana bunday yolg'on? Yolg'on tugil. Xalq Xonshaning usal dushman qo'lida jazolanуын tilamagan. Ham o'z xiyolina ko'ra jiru chiqargan. Xalqqa bit asira tugil. Fida qurbon bo'lirlik xotin kerak. Tarixiy haqiqat. Suyinbekani asirlikka yozatalar. Adabiy haqiqat. Suyinbeka balasi bilan o'zini halaq ete. Qayshaq shinbarlikqa qaraganda adabiy haqiqat kerakroq do'stim. Шулай шул. Шагым киргири. Мында да таптылар мени. Бурхан әфәнде. Кем икән ул? Белешеп килсен хар. Яхшы. Әлбәттә, Тукай яхшы. Гафу итегез, әфәндем. Siz To'qayning yaqin do'sti axirsa, onun bilan uchrashuvni uyushtira olmasizmi ekan? Siz Zeytuna Tutash bo'lasizmi? Siz meni qo'yin bilasiz. Men sizni birinchi topqir ko'raman. To'qay ijodi bilan tanish bo'lganlar onun lirik she'rlarining kimga atab yozilganini shamoliy. Yara yalaysa, aytasiz, men sizni Abdullajon bilan uchrashtirarman. To'qay efendi. Zeytuna Tutash, bu sizmini? To'qay efendi, men sizni tamam ko'rib yurdim. Durustini aytsam, men de sizni ko'rishga umidlandim, Zeytuna Tutash. G'ajab bir go'zallik. Tabiatga g'oshiq men Tutash. Шушы güzellikka qarasam, авыру чагым булса савыгам мен. Кайгылы чагым булса, күңелем күтәрелә. Илһамсыз каңгырап йөргәндә җан дәртем уяна. Гашык кеше күп сөйләшми ул Туташ. Артыгы белән гашык кеше гыйшк куытыннан янып, көлгә әверелә. Телдән кала, сүзе бетә. Хәтта үлеп гашык булган кайберәүләр
янып үлмәс өчен үз мәхәббәтеннән качып йөри. Гади мәхәббәт куркыныч түгел. Ә менә бөек мәхәббәтнең ике якны да яндырып, көйдереп ташлауы ихтимал. Ушак кутыныдай шыш-пыш пыскып ятканчы, олук ялкында янып бетүең. Мең кара артык. Ә сез, туташ, олуг мәхәббәт барына инанасызмы? Нәрсә ул мәхәббәт? Җавап юк. Ә бәлки төгәл җавап кирәк түгелдер дә, Тукай әфәнде. Төгәл җавап әйтелсә, мәхәббәтнең, гыйшык утының калыбын төзүчеләр табылыр иде. Бөтен кеше үз хисләрен шул калыпка куып кертергә тырышыр иде. Аның мәхәббәте бер төрле, минем мәхәббәтем гел икенче төрле. Әлбәттә, һич шөбһә юк ки, олуг мәхәббәт бар. Мин инанам. Пеште. Кырлай урманнарында еш була идем мин. Урманга баргач, җиләк җыючы малайлардан юри читтә йөри идем. Адашмасын дип малайлар Габдулла дип миңа кычкыралар. Ә мин сәгатьләр буе бер урында утырам. Кояш төшеп өлгермәгән аланчыкларда абага белән балтырган үсә. Үләннәрдә, бәрәвезләрдә, чәчәкләрдә бихисап сәйләннәр, аллы-гөлле тамчылар тирбәлә. Тәгәрәп пешмәсеннәр дип, селкенергә дә куркып тик утырам. Ә минем шул матур сәйләннәрне җыясым килә. Бер вакыт түзмәдем. Җыярга дип үрелгән идем. Бөтен асыл ташлар җиргә коелды. Һәм менә шунда мин аңладым. Ул асыл ташлар мәңге дә минеке булмаячак. Һәм шуны аңлагач, олыгайып киткәндәй булдым. Менә бая сез әйткәнчә, мәхәббәтне бәлки аңлатырга кирәк түгелдер, ихтимал. Салават күперен тотарга тырышу ахмаклыктыр, ихтимал. Аңа карап, сөенергә генә, сакланырга гына кирәктер. Бәлки, ак болытлар да, ак кардагы бушлык та, алындагы сәйләннәр дә хыял гынадыр. Бәлки, шул килеш алар яшырактадыр, ихтимал. Туташ. Туташ. Сезнең күзегездә яшь. Яшерден гашык булганнарның кайберләүләре сезнең иҗатыгыз, вөҗүдегез, иҗтимагый хәлегезне белеп, үзе өчен түгел, бишара татар халкының бердән-бер җаны булган туры Тукайны саклар өчен җанын фида кылырга әзер. Пеште. Сабый чакта мин каз бәбкәләре сакларга ярата идем. Йөри торгач шулай бер бәбкәмнең аягына басканмын. Аягы имгәнде шул бәбкәмнең. Үкереп еладым. Сез җылыйсыз, туташ. Сезнең күзләрегездә яшь күренә. Булмый бу. Мин аның белән уйный алмыйм. Нәрсә булды? Җыламый бит ул. Син җылат? Җыла торсың. Син моны Телеңгә салынма. Кулымнан килмей дигән инде.
Әйдә, уйна. Зәйтүнә бит ул фәрештә кебек саф, изге җанлы кыз. Ул үзен корбан итәргә әзер торучы фидаи. Ә Сәгъдия үзе корбан эзләргә чыккан зат. Шыннан да, Сәгъдия ханым, сездә наз җитешми. Сез ак чәчәк шикелле булырга тиеш. Сез текстка битараф. Халык алдына чыккач, битараф булмый ул. Я безгә хәзер кирәк. Әйдәгез, кабатлыйбыз. Да ну вас! Тут творчеством и не пахнет! Тоже мне гениальный режиссер! Элекләргә чапты. Алия белән эшләп карасак ярыймы, Илгиз Рәсүлович? Без аның белән общагада кабатлаган идек. Соң, Алия бит безнең икенче составта. Әйе. Әйдәгез, әйдә. Ярыймы? Әлбәттә. Алия, кил әле, кил. Кил. Әйдә әле теге җырыңны җырлап күрсәт әле. Тән ярасы сызласа да туктый, җан ярасы һич тә җиңелми, сызлануны басар өчен кирәк, сөйгән ярың бәгырь кисәгең, шунысыз тормыш җыйланмый. Нурхан, тукта. Син үч аласың да? Сине ташлап кеткәнгә, да? Син ни сөйлисең? Сүз бит Зәйтүнә турында бара. Тукайның сөеклесе Зәйтүнә турында. Ә минем кай җирем ким? Мин нәрсә сиңа партнерша буларак ярамын, да? Син кем булдың әле ул кадәр мине ролемнән снимать итәргә, бичара? Гафу ит, Сәгъдия. Беләсеңме, син Зәйтүнә ролен башкара алмаячаксың. Зәйтүнә бит ул фәрештә кебек саф, җанлы кыз булган. Шулаймы ни? Мин фәрештә кебек тә саф җанлы да түгел. Яра, карап карарбыз. Син ул малаең белән икегез дә театрдан очачаксыз. Менә күреп тор. Гафу итегез, Сәгъдия ханым. Мин Зәйтүнә янына ашыгам. Кем янына? Тукайның сөеклесе Зәйтүнә янына. Мин атам белән анама сезнең белән һәр күрешү хакында сөйли барам. Борчылмагыз, минем алардан яшерен сирем юк. Алардан сер чыкмый. Беләсезме? Җәй уртасында мин сезне авылга алып китәрмен. Кызык булыр. Безнең якта кымыз да бар, кызык та бар, казы да бар, кубыз да бар, кыз да бар. Сезгә нәрсәдер булган. Мотлак ни дә булса булган, Тукай әфәнде. Сөйләгез, әфәндем, сөйләгез. Мин аңлармын. Зинһар, яшермәгез миннән. Аландагы чәчәкләр өстендә бәрәбездәге бихисап асыл ташларны мин тагын күрдем бүген. Әз генә ятып торган идем. Йоклап китәргә өлгермәдем шикелле. Тирә-юнем мең төсле асыл ташлар белән тулды.
Җыеп сезгә бүләк итәрмен дип үрелгән идем. Күктән ике башлы кара кош килеп чыкты да, канатлары белән давыл чыгарып, шул сәйләннәрне кыеп бетерде. Туташ, зинһар, безнең танышуны онытыгыз. Мин һич нәрсә аңламадым, Тукай әфәнде. Кичерегез минем бұрфалығымны. Зинһар, миңа рәнҗемәгез. Ләкин алга таба мин сезнең белән күрешә алмыйм. Берәр яры китәсезме? Әстерханга яки Җаеккамы? Ераграк, Туташ. Ерактан да кайтырсыз. Тагын Петербургкамы? Хат язарсыз. Мин дә сезгә язармын. Кавышмаган килеш безгә аерылышырга кирәк, Туташ. Ни, нәрсә үзгәрде шушы арада? Без икебез бер җан кебек идек бугай. Туташ, юк, ул сезнең ялган фантазиягыз гына. Сез аны шулай иттереп тоясыз гына. Бу ялган романтика. Без икебез ике кеше, ике аерым кеше. Без ике аерым җан. Безнең юлларыбыз аерым, Туташ. Юлларыбыз аерым. Беләм, Тукай, беләм. Миңа сезнең белән бик кыен булачак. Сезнең хокукыгыз фәрештә хокукы түгел. Дошманнарыгыз күп. Сезгә яшәү көннән-көн кыен булачак. Сезгә дә, сезнең белән яшәүче хатынга да беләм. Белгәнгә күрә сөямин сезне. Мин сезне сөймим. Күземә туры карагыз. Туры Тукайның беренче һәм соңгы ялганы. Тукай әфәнде, Абдуллаҗан, нигә кирәк иде? Нигә ачуланыштыгыз? Артист Борһан. Без ачуланышмадык. Кушылмыйча аерылдык. Шулай мәгъкүл. Кем соң мин? Ә ул миңа әйтә, күземә карады. Мин бит шир баскан, шик баскан бер буйдак. Соң алайса, нигә кирәк иде менә бу күрешүләр? Бүген генә, хәзер генә аңладым. Күптән кисәргә кирәк икәнен. Аңа әйләнүем зур гөнаһ булыр иде. Бит Дәшмә, артист Борһан. Башыңа китер. Яп-яшь гүзәл тол хатын. Аягүрә әрәм булачак. Син генә бел. Мин үлемгә хөкем ителгән. Ә хәзер бар. Мин үземне генә калдыр. Яхшы. Тута. Тута. Менә бу сиңа. Минем яңа язган шигырем. Истәлеккә. И туган тел.
Ышанмыйм. Тукай әфәнде, күзләремә карагыз. Туры карагыз, Тукай әфәнде. Беләм, сезгә киләсе тормышта бик авыр булачак. Сезгә дә, сезнең белән яшәүче хатынга да. Белгәнгә күрә, мин сезне сөямен. Бәгырем, жан кисәгем минем. Алма бөртегем. Күз нурым. Сөймейм. Сөймейм мин сине. Аңлыйсыңмы син? Сөймейм. Менә шуны аңладым. Менә шушы вакыт арасында Зәйтүнә кичер. Зинһар өчен. Мәңгегә бәхиллә менә бу ялганымны. Хуш, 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 минем мәхәббәт шигырьләремнең илһамчысы. Әлвида, туташ. Әләман, туташ. Әләман. Туры Тукайның беренче һәм соңгы ялганы. Хушыгыз. Хушыгыз, Тукай әфәнде. Хушыгыз. Шулай кысты. Кысты сине язмыш, апуш. Дөньяда үз мәхәббәтеннән качкан берәү булырмы? Үз мәхәббәтен таба алмыйча үлеп киткән бишаралар бихисап. Ә мин мәхәббәтемне таптым. Сөйдем. Сөйгеле булдым. Үз кулларым белән. Үз сүзләрем белән кире кактым. Әй, апуш, әйт син. Бер мизгел мәхәббәт ләззәте өчен корбан итә алайдымы менә мин бу туташны? Юк. Үкенмә. Үкенмә. Кылган батырлыгыңа үкенмә. И туган тел, и матур тел, әткәмнең теле, дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Yeah.
1913 yılının 2 aprelinde Abdullah Tokay Darül Fanadan Darül Baqaga koştu. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Мират тарайды. Спектакль бітті. Қайда тұрдың, Мират? Мират! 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 Бұл сұламы! Мират дем тұрайды, Мират! Мират! Тезірек ашығыш ярдам шақырыңыз, тез! Мират дем, Мират! Alo. Бірхан, ұнатмадың ма? Әйе. Сенің бүгін интервью журналистлар үшін һәм шулай ук телевидениеда болашақ. Шулай ук мыни? Әйе, соңға қалма. Яхшы. Килем. Конечно, обязательно. Hey Birhan canım kileli bunda. Oy, молодец, құтлайым. Мират, премьера белән Мират. Әйе. Искиткеч булды. Белән бөтен халык синең турдагына сөйли. Нурат, куркыттың бит син безне. Мин бит сине чынлап та тегендә киттең дип торам. Артыграк уйнап ташлаганмын. Аңымны югалтканмын. Молодец, құтлайым, молодец. Бірхан, інжі бала тапты бит. Сиңа тағын бір бала істелді мене? Бүген кеш юарбыз инде премьераны. Мин бит ни? Все, Мират булды, битте. Бернинди жок, аның хәзер спираль. Нинди спираль. Кадировын ни деген? Ну, Кадировны. Менә шулай туган. Құтлайым сені, Абдуллажан. Құтлайым Токай.
Kokuk. Qoysun məni bolaqayım sənmi? Ustasınmı? Əydəgəz, əydə. Düşkürü, işradım bitimmiğə tağın. Akşamınızın marğı Mənə akşamında aksəmdə, canım mənə unutmadım. Rəhmət. Yaxşı, əydəgəz. Rəhmət. Мен башында ук білген едім, бұл артистта нәрседір бар деп. Чөнки ол көңілі білән башка артистларга ышанмаган. Миңа да карабаган. Ey, Burhan, tutsana dimen. Hay yaşaptın, hala şu interview birazın var.